Узган атнада районның сәламәтлек саклау тармагы еллык шәнлегенә йомгак ясады. Кеше коллегия утырышы Татарстан сәламәтлек саклау министры орынбасары Илдар Фатыхов катнашында узды. Район үзәк дәваханәсе баш табибы Айдар Фатыхов үз чыгышын демографик вәзгыять белән таныштырудан башлады. Районда узган елда 325 бала туган, 666 кеше фани дөньядан киткән. Диспансеризация һәм башка күп кенә профилактик тикшерүләр халыкның үлем күрсәткечләрен 20%-ка киметергә мөмкинлек биргән. Тик шулай да 46% зәйлленең үлеме кан әйләнеше системасы авырулары белән бәйле. Формирование коллективного иммунитета против новой коронавирусной инфекции COVID-19. Снижение темпов ее распространения в 2022 году изменило структуру смертности населения. Первое лидирующее место занимает болезнь системы кровообращения 46,7%. Второе место злокачественного образования 16% и старость 12,3%. Районның баш педиатры Григорий Абрамов үз чыгышында 2022 елда район буенча сабыйлар арасында авыру очракларының кимүен билгеләп үтте. Район буенча 167 физик мөмкинлеге чикле бала исәпләнә. Узган ел 4 сабыйның үлем очрагы теркәлде. В 2022 году заболеваемость детей первого года жизни снизилась. Не зарегистрировано случаев инфекционных заболеваний, отмечается снижение болезни крови и кроветворных органов. Не зарегистрировано случаев врожденных пороков сердца, травм и отравлений. Медицина советы утырышында халыкка хезмәт күрсәтүнең сыйфатын арттыру турында сөйләштеләр. Кадрлар мәсьәләсе дә кискен торуын билгеләп үттеләр. Җыелыш медицина хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Адилия Барханова, Александр Тимофеев, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.